Хәдичә, син барлык әйберләрне дә алдыңмы? Әйе, кадерлем, барлык әйберләрне дә алдым. Борчылма. Паспортларны, документларны да ал. Алдым. Паспортларны. Документларны да алдым. Газетада авыллардагы һәм Казан сабантуе турында язганнар. Без башта менә бу авыл сабантуена барырбыз. Авыл янында табигатьтә бер көн кунарбыз. Бәлки авылдашларда кунарбыз. Тәмле шишмә суыннан шәй эчәсе иде. Без авылдашларга керербез. Ләкин табигатьтә кунарбыз. Минем иртә белән балыкка барасым килә. Ярар. Әмма без авылдашларга керербез. Әйе, кадерлем, авылдашларга керәбез. Тәмле шишмә суында эчәбез. Икенче көнне Арча сабантуена барырбыз. Без Казан сабантуена соңга калмыйбызмы? Безнең кием алмаштырасы була. Борчылма, Хәдичә. Казан сабантуена вакытында килеп җитәбез. Әйе. Сабантуена вакытында барып җитәсе иде.